Мөнирә Сафина. Кой җирен авыртты, балам. Балалары Украина җирендә барган бәрелешләр вакытында вафат булган аналарга багышлана. Тын зиратның авыр капкасын ачып, хәсрәте йөзенә чыккан хатын каберлеккә үтте. Керүченең хәсрәтен уртаклашкандай, зират капкасы ыңгырашкан аваз чыгарды. Капканы ябып тормады. Хатын як-ягына каранмыйча, туп-туры барып, чәчәккә күмелгән бер кабер янына чүгәләде. Ике кулын күтәреп узаклап дуга кылды. Күзеннән аккан яшьләрен сөртмәде. Кабер янында бик узак тын гына басып торды. Җилкәләре селкенүдән эчтән генә үксеп елаганы сизелеп тора иде. Ниһаять, хатын елаудан туктады. Як-ягына каранып, кеше юклыгына ышангач, чиксез хәсрәт белән сугарылган өн чыгарды. Улым, син мондамы? Сорауына җавап көтми иде ана. Булай гына, эшен бушату өчен генә сораган иде. Колагына кинәттән улының тавышы ишетелгәч, шашынып кабер каршына тезләнде. Әйтерсең дә улы кабереннән аның янына чыккан. Монда мин, әни. Моннан бер кая китеп булмый икән. Минем дә барыр җирем калмады, балам. Әйләнәм дә синең янга киләм. Әни, көндә килмә инде. Орайрак бит. Аякларың авырта, кулларың сызлый иде. Әле дә сызланасыңмы? Авыр эшләр эшләтмәм дигән идем дә, барып чыкмады бит. Сүземдә тора алмадым. Рәнҗемә, кичер мине, әни. И балам. Әтиең Афган сугышында һәлак булды. Әти дип әйтергә тилмереп үстең. Миңа җиңел булсын дип, иртүк торып авыр эшләрне эшләп куя идең. Ничек итеп сиңа рәнҗим инде, балам? Сугышка бармыйча калмаганым өчен рәнҗемә, яме? Илебезне, җиребезне сине яклыйсым, тыныч тормышта яшәтәсем килде. Намусым чиста булар. Сугыш беткәч, кеше күзенә күренергә оялып, яшәрлек булмасын дип уйладым. Намуслы булып үстең шул, әтиең кебек батыр булып. Мин синең белән горурланам, балам. Түзә алмаслык булып йөрәгем сызлый. Җаным әрни. Барыбер горурланам, балам. Рәхмәт, әни. И балам, кулларым сызлауына түзәрмен. Күңел әрнүенә, йөрәк сызлауына ничек түзәсе? Тәрәзәдән син кайтасы юлга карыйм да елыйм. Шул юллардан кайтасы балам җир асларында ята. Әни, син еласаң, минем дә җаным әрни. Елама инде. Сугыш булгач корбаннарсыз булмас. Мине согынганда нишлисең, әни? Афганга киткәндә әтиең яшь наратлар көен үзе уйнап, җырлап киткән иде. Чын урманчы иде әтиең. Кайвакыт көндәшеп тә куя идем. Миннән дә артык ярата иде урманын. Урманны аркылы чыкканчы озата бардым. Урман кырыенда хушлаштык. Урманы, гармуны калды. Әтиең генә кайтмады. Әтиең кайтмагач, гармунын шәлгә төреп, чырмага менгереп куйдым. Йөрәк җәрәхәте булып тормасын дип уйладым. Син киткәч, алып төшеп өй түренә куйган идем. Улым кайтыр, әтиеңнең төсе дип аңа күрсәтермен дип уйлаган идем. Кайттың. Тик минем янга түгел, җир куенына. Хәзер шул гармунны кочаклап юанам,
Уйный, ялый, көй шығара. Басылмады йөрәк ярсулары, басылса да юллар тузаны. Басылмады шул, инде синеке кушылды. Гомерем шулай яшь түгеп узарга язган икән, балам. Әни, елама инде. Миңа бик авыр була син еласаң. Малай вакытта елый башласам, син батыр егет. Егетләргә елау килешми, дип юата идең. Шулай дип әйтә идемме, балам? Әйткәнмендер. Батыр булдың. 5 яшендә сабантуй көрәшендә кулыңны, 15 яшендә пешән тиегән машина өстеннән ягылып төшеп, аягыңны сындыргачта еламадың. Синдә батыр әни бит. Елама, яме? Еламыйм дисәң дә, елата шул, балам. Баласы үлгән анада күз яше мулдан була икән. Ничек итеп юатыйм икән сине, әни? Бер дә елатасым килми. Өйләнеп китәсем калган икән. Аныгың булыр иде. Хәрби кеше булырга кызыктың шул, балам. Кызлар артыннан йөрергә вакытың булмады. Соңрак дидең. Мин көчләмәдем. Соңардык шул. Икебез дә соңардык. Үзеңне әрләмә, әни. Бу минем язмыш. Бер кемгә дә үпкә саклама. Язмышка үпкәләп булмый дия идең. Берәр җиргә качып калып булмый идеме соң, балам? Батыр булырга куша идең бит. Куркак булырга, авырлыклардан качарга өйрәтмәдегез. Син дә, командир да. Ана бер туктаусыз сөйләнде. Улы каберен сак кына сыйпады, шулай итеп улының сызлануларын киметергә теләдеме? Эй, балам, бик узак азапланып ятмадыңмы? Кай җирләрең бик авыртты, балам. Сизми дә калдым. Бик тиз булды ул, әни. Нәрсәдер күкрәгемне яндырып алды. Мин караңгылыкка чумдым. Кичер әниеңне. Кулларымның җылысы белән сызлануларыңны киметә алмадым. Яныңда булсам, сине каплап торган булыр идем. Әлдә ярый каберең бар. Шуны сыпырып алгач, йөрәк януы кимеп торгандай була. Әни, балам, син пешергән бәрәңге пәрәмәчен ашыйсым килә. Эй, балам, бу кайгыдан синең бәрәңге пәрәмәче яратканыңны онытып җибәргәнмен. Пешерермен. Дустың Сәйит бик каты яраланып кайтты. Ятып кына тора. Аны сыйлармын, дуа кылырмын. Сиңа барып ирешер иншалла. Исән килеш кайткан булсаң, көндә пешереп ашатыр идем. Булмады. Кыска булды гомерең. Әтиең яшенә җиткәч китеп бардың. Син туган көнне әтиеңнең үлгән хәбәре килгән иде. Бик каты кычкырып туган идең. Җан авазың булган икән. Әллә гомерең кыска буласын алдан белдеңме? Әни, балам, мин киттем. Әни, бәхил бул. Киттең шул, балам, киттең. Бәхил, мең бәхил, балам. Миңа да китәргә кирәк тә бит. Сезгә дуга кылырлык кеше калмас. Әтиңнән башка, синнән башка яши алганга рәнҗемә инде, балам. Бик авыр миңа, балам. Авыр булса да сабыр итәм. Ана йөрәге бик киң ул. Аңа баласының шатлыгы да, кайгысы да сыя. Хәсрәте бер дә бетми. Кабергә кергәнче озатып бара. Хыялындагы сөйләшүне чын итеп кабул иткән ана шигырь якка атлады. Ул инде еламый. Йөзендәге хәсрәте дә бераз кимегән кебек.
Ana balası bilen sileşti. Eli bu aktığı bulmaz. Ulu yanına dağın gelir, dağın sileşirler. Şuşu ışanış anağa yaşau üçün güç verir. Eli onun kahar düşken soğuş tartıp olgan iki kadirli jonny duaları bilen türesi, yolguz kolgan jonun жылытасы бар. Ona зират капкасын баласы üstüne жылы юрган япкан кебек сак кына ябып куйды. Күпне күргән зират капкасы кабат ыңгырашты. Баласын югалткан ана хәсрәтеннән дә зуррак хәсрәт булмавын күптән аңлаганга, ана артыннан моңсу гына карап калды. Сизгәндәй уйларым, күңелем, кылларым, акарлар төшәде каберең. Тик җаным җаласын, инде син тоймыйсың, шуңа да өзелә yüzegim. Kuşinde kuzgalam, lakin olup almam. Yüreğim sağıştan üzüler. Ernüge düz almayayım, kaylardan güç alayım. Salkandır güz nurum gürlerde, salkandır güz nurum gürlerde.